MTV. Тәулікнің қайырлы сағатында сәлем дуслар. Эфирда музыкаль қоймақ хит парады һәм сезнең белән мин Алиса Жамалиева. Мин кечерәк чакта октябрьнең 1нче якшәмбесендә укытучылар көнен билгеләп үтәләр иде. Хәзер аның төгәл датасы бар, 5 октябрь икән. Без дә бу вакыйгадан читтә калмый гына җырчы иптәшләрнең укытучыларын искә алып китәргә булдык. Аларның беренче укытучылары кем? Тормыш устазы дип алар кемне саный һәм кайсы җырчы бүгенге көндә үзе устаз, үзе укытучы. Бу һәм шундыйрак рухтагы башка сорауларга без хит парад барышында бергәләп җавап эзләрбез. Һәм әлбәттә инде иң мөһиме бу атнаның популяр хит җырларында музыкаль каймак баскычларында барларбыз. Димәк, барыбыз да әзер, киттек, хит парадыбызны башлыйбыз. 15нче урында Ришат Фазлыәхмәтовтан премьера, көткәнсеңдер әткәй җыры. Көткәнсеңдер әткәй, кайталмадым, читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады, ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын Yışkırasın ətkəy düşlərime, Sağışlarım diye yüreğime, Qaytıp bulum ilə kin ötkənigə. Qaytqan sayın bizini Qarşı ala, üy qarşında özgən miləşir. Sağınabız seni barımızda, Kirək şaqda jilmik iləşir. Yıllar ötkən sayın aqıl Yışkırasın ətkəy düşlərime, Sağışlarım diye yüreğime, Qaytıp bulum ilə kin ötkənigə. Ömür uzayırıp şit jirlerde, Dünya kuvup şigelip zamanıga, Bəxilligin sırap qalalmadı, Ükenip yaşayıp şuğa famanıda. Yıllar ötken sayın akıl gerek, Yışkırasın ətkəy düşlərime, Sağışlarım diye yüreğime, Qaytıp bulum ilə kin ötkənigə. Qaytıp bulum ilə kin ötkənigə.
Чираттагы премьера Ландыштан нихаят тизерлары, фотолары белән социаль челтәрләрдә зузык сыну яткан клипны да тәкъдим итәрбез. Төп рольләрдә Ландыш үзе һәм тормыш иптәше Фәрит Таишев. Клипның идея авторы һәм режиссеры Гөлназ Сафарова икән. Без бурында барлык серләрендә шишеп битермик, тукталып, бергәләп йолдызлы клипны карап алыйк. Кояш якмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарны теми икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмай икән шул йөрәк. Яратма дип ялкынланып сөйгән йөрәккә, мең кат яраланып китсә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Кагылма, тырнап күңелемне, сөю яралаган кылына, яраталу бәхет икәнлеге чагыладыр йөрәгем җырында. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Онытылмый икән шул йөрәк. Ландышның тормыш остазы Әнисе Фирдәүс ханым булса, Лилия Муллагалиеваның тормыш укытучылары икәү. Беренчесе класс җитәкчесе Светлана Хабибуллина булса, икенчесе Венера Ганиева. Венера ханым аның өчен киңәшче дә, кумир дә, һәр яктан үрнәк ала торган кеше дә. Сагышланма гомер уза диеп, син кайгырма яшелек үткәнегә, үткәне кебек ут йылагына,
şükür itip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Музыкаль коймакының 12-нче урынында Динара Рахимова. Әлеге яшь башкаручының остазы да, укытучысы да, кумиры да Дәү апасы икән. Апам Илнара мине күп нәрсәгә өйрәтте. Минем кеше буларак, җырчы буларак формулашуымда барысы да аның киңәшләре, хезмәте нәтиҗәсе дип, апасын улылады Динара. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем җаныма, җаныма, кирәк түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, йөрәксин ирекмә талпыныма. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Илмира Нәгыймова үзенең барлык укытучыларын да яхшы яктан гына искә ала. Беренче мөгаллиме Эльза Габдулнуровна, музыка мәктәбендәге остазы Тәнзилә Гарифовна аны мәктәп программасыннан тыш тормыш мәктәбенә дә шактый әзерләгәннәр. Ә менә нәкъ җырчы буларак формулашуында аның остазы Ахтиял авылының клуб мөдире Алсу апа икән. Ул аны сәхнәгә чыгарган, авыллар буенча концертларга йөрткән кеше. Еллар үтеп тә җырчылар хәтерендә сезнең хезмәт сакланган икән, димәк сез чын мәгънәсендә олуг остаз. Шын күңелдән сөйгән яралар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак туп түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар биреште
бериштик бергене булсын инде гыйларын өтерге сайладым бары сине алтын балдақлар бериштик бергене булсын инде гөмөр юлларын өтерге сайладым бары сине 5-нче сыйныфка кадәр Яшел-Үзән районының обсерватория мәктәбендә укыган Ризатның беренче укытучысы әле дә хәтерендә. Һәм алар әле дә аралашып, бер-берсенең хәл-әхвәлләрен белешеп торалар. Фаина Михайловна бүгенге көндә Питерда яши. Ул мине сабыр, кешелекле, тырыш һәм эшкә җаваплы карарга өйрәтте, ди Рамазанов. Аларның Зинера белән җырлары бу атнада музыкаль каймакта 10-нчы урында. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Таныш моңнар, сез яраткан җырлар. Татар радиосының популяр хитлары инструменталь яңгырашта. Грандиоз җанлы концерт. 21 октябрь. Пирамида. 297-43-77. Генераль партнер Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банка. VIP партнер Амваль һәм Амаль консалтинг компаниясы. Тәмле партнер Бәрәкәтле Касымовлар сөт комбината. Партнерлар Кукмара металл савыт саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. Бәкір шифаханасы. Таттелеком Ошық акционерлық жәмғияты. Яшел-Үзәндә татарча солянка. Рамил Халимҗанов, Ландыш, Илназ Бах, Илмира Сулейманова, Хәмдүнә Тимиргалиева, Илсия Бәдретдинова, Раяз Фасыйхов. 13 октябрь. Горький исемендәге Мәдәният сарае. 4-22-81. Татар радиосы тәкъдим итә. Караңгы көзгә якты төсләр өстәп җибәрим. Музыкаль десант. Төсле дискотека. Айрат Сафин, диджей Радик, Чәчкә, Булат Нәҗипов, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ленар Яшин, Айгөл Рахимова, Ришат Фазли Әхмәтов, Альберт Нурминский, Алсу Азат Фазлыев, Ринат Рахматуллин, Эльмира Сулейманова, Илсия Бәдретдинова, Фәрит Низамиев, Раяз Фасыйхов һәм башкалар. Төсле шоу. 26 октябрь. Эрмитаж. 297-43-77. Дуслар, сезнең барыгызны 21 октябрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә Татар радиосының җанлы концертына чакырып калабыз.
Бүгінгі күнде бик зур әзірлік ішлері бара. Репетициялар, костюмнар сайлау, спецэффектлар ясау. Қысқасы, ұйыштырушылар жең сызғанып ішлейлер. Келмей қалмағыз, біз сізні күтәбіз. Әліге музыкаль қоймақның 9-шы орнына тоқталып, Рузиля Булатованың жырына бөлініп алайық. Барын үзли көкте қарлығаш, ярыны күтіп сайрый сандуғаш, зәңгәр көкләп сөйләрендә мине бәхетле яныда сине булғаш, сине қарлығаш, мине бит сандуғаш, сайрашабыз күнде таң туғаш, қарлығашым, сандуғашым дейіп, матур яшик ғөмір бір болғаш. Біз табышқан алысу таңынарда, біз қауышқан ярсу языларда, қарлығашым, сандуғашым дейіп, түрніп яшик әлем назыларға. Сені қарлығаш, мені бит сандуғаш, сайрашабыз күнде таң туғаш, қарлығашым, сандуғашым дейіп, матур яшик өмір бір болғаш. Бу тұрмышта үзің үшіңіне яшәмәскә, эгоист булмаска, әйберләрне әрәм итмәскә, вакытның кадерен белергә, тырыш булырга Әнвәр Нургалиевны беренче укытучысы Махия Усмановна өйрәткән. Мин укытучыма карап соклана идем. Ул минем өчен интеллигенция, сабырлык һәм акыл өлгесе иде дип, матур яктан гына искә ала үзенең мөгаллимен. Шундый мактау сүзләреннән соң лирикага бирелеп, матур җырда тыңлап алыйк. Сыңдыйсың мәллә? 8-нче урын. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Миндә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Білейдігіз мекен юқма Азат һәм Алсу Фазлыевлар инде 10 елдан артык гимназия укытучылары. Вокал белеме бирәләр. Бүген инде алар үзләре кем өчендер үрнәк остаз, менә дигән укытучы. Тик шулай да үзләренең укытучыларында онытмыйлар. Аларның шәхес, җырчы буларак формалаштыруда Лидия Әхмәтова белән Мингол Галиевның хезмәте зур икән. Аларга без шиксез рәхмәтле ди җырчы Фазлыевлар гаиләсе.
Senin bарлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи синсез менә. Кычаклыйсың килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшәмне күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи синсез менә. Саба районының Мишебаш авылындагы беренче укытучысын Булат абыйсын адашын Булат Нәҗипов онытмаган, хәтерли. Яхшы укытучы иде ди. Тик шулай да тормыш остазы дип ул үзенең әти-әнисен саный. Алар миңа дөрес сукмак күрсәтүчеләр, киңәш бирүчеләр, кеше итүчеләр ди. Без дә һич кенә дә шикләнмибез, бик күркәм күренеш дип синең өчен сөенәбез һәм музыкаль каймакның 6нчы урынын бирәбез. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырмалы сагышларым, таратсыннар моңнарым. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бейде күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бейде күңелем кылларына да. Матур үтәр бу гомерләр, дөрес итеп яшәсәң. Хаталардан үрнәк алып, изгелекләр эшләсәң. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бейде күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бейде күңелем кылларына да. Музыкаль каймакның 5нче баскычында Рамил Галимҗанов һәм Эльмира Сөләйманова. Рамил үзенең тормыш остазлары дип барлык акыллы киңәш биргән кешеләрне санаса, Эльмира исә бу исемлеккә әнисен һәм кайнанасын кертә. Чөнки алар икесе дә безне ялгыз үстергәннәр. Әти дә була белгәннәр, тормышта күпне күргәннәр, аларның барлык киңәшләре дә минем өчен алтынга тиң ди Сөләйманова. Һәр көн миңа назлап дәшә иртән, үртәп мине көлеп йөри читтән. Үзе үрти, үзе миннән көлә, мин бит сине шулай сөям дия. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям
Сүйем диен, мин дә сүйем шүлләр. Арыйсың миңа мин кызарам, каршы берни дәшмим мин оялам. Ышанам мин ниләр сөйләсәң дә, сөйем диген әле сөймәсәң дә. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйли икән ниләр. Сөйем дия сиңа искән җилләр, сөйем дия мин дә сөйем җүләр. Хәтерләсәгез, Рафаэль әфәнде Латыповның клибы узган атнада беренче бишлекне ачып җибәргән иде. Ә бүген инде ул 4-нче, булай булгач, беренче булырга да күп калмаган дигәнсез. Рафаэль абыйның тормыш остазына килсәк, ул тормыш үзе ди. Яши барысына да өйрәнәсең, барысына да төшенәсең ди җырчы. Bir yılmayıp qaradın nige. Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Şeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşikşe, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyem, vartlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyem, vartlık jitse de. Укытучылар, устазлар турында сөйлей музыкаль коймакның бронз баскычына да килеп җиттек. 3-нче урында Регина Тимербулатова. Ул барлык укытучыларын да хөрмәт итә, күбесенең киңәшләрен тота. Берсен айырып әйтсәм, икенчесе үпкәләр кебек шуңа, барысын да бәйрәм белән котлыйм ди. Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре алый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Чишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән.
Музыкаль коймакның икенче урында Салават һәм Гүзәлем Минихановлар. Икесе дә интеллигенция нәселеннән дисәм, һич кенә дә ялгыш булмас. Салаватның әнисе ягыннан укытучылар, профессорлар булса, Гүзәлемнең ике яклап берничә буын әби-бабайлары укытучылар икән. Бу җипне эзмәс өчен 3нче диплом алып кем белә, бәлки күпмедер вакыттан соң я Салават, я Гүзәлем укытучылар да булып куярлар. Ярар, монысын вакыт күрсәтер, әлегә аларның җырын тыңлыйк. Шуның өчен җаным тормыш янын татып, бергә яшәү кирәк ут янып. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Ай, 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 яшәргә язсын Ходай. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Ай, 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 яшәргә язсын Ходай. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килгән күлмәгем килешеп торып. Dur, ничә бетәдең шул куркытып? Нәрсә булды? Музыкаль коймакның абсолют хиты Айгөл Рәхимовныкы. Ул үзенең мәктәп чоры укытучыларын бик үк хәтерләп бетерми. Әмма югары уку йортында аның өчен чын мәгънәсендә зур хәреф белән языла торган остаз ул Римма Ибрахимова булган. Аңа нинди генә киңәш сорап килсәң дә, ул һәрчак дөрес юнәлеш биреп җибәрә иде ди. Кульминацион нокта куелды. Шушы атнаның хит җырлары ачыкланды. Җырчыларыбызның кем укучылары икәнен дә белдек. Менә бу урында хәзер барлык укытучыларны да профессиональ бәйрәмнәре белән котласак буладыр. Сез чын мәгънәсендә улуг затлар. Сезнең хезмәт нәтиҗәсе ул илебез күрке булган югары дәрәҗәле эшлекле кешеләр, эшмәкәрләр, җырчылар, профессорлар, депутатлар һәм башкалар. Шуңа сезгә саулык, сәламәтлек, сабырлык телибез. Музыкаль коймак хит парады шуның белән тамам. Сезнең белән мин Алиса Җамалиева булдым. Сау булыгыз.